Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада Табадан төшкән китап, Тукайның мәҗмугай әсәре. Тукайында үзем яраткан, үзем халыкка барып җитәргә лаек дип тапкан һәрбер әсәрем керергә тиеш дип әйткән була. Татарның сәләтле улы, виртуоз Рөстәм Кудаяров. Татарстан Республикасының атказанган артисты Рәмзия Закирҗановага 60. Һәрбер актрисаның инде шундый фикере бардыр, әзрәк уйналды, ләкин бүгенге көндә менә булганнары белән мин канәгать. Киләчәктә тагын булсын. Туган тел дип уйлап уянам, туган тел дип йокыга китәм. Ижаудан Ләйсирә Юсупова белән таныштырырбыз. Хәрәкәтле уеннар, җырлы, биюле уеннар аша без балаларга инде туган телебезгә мәхәббәт уятабыз. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Болгар дәүләте акрынлап үзенең йогынтысын Идел буена тарата. Урта Россия территориясендә Болгар дәүләтенең икътисади, сәяси йогынтысы зур була. Хәтта төньякка кадәр барып җитә. Казанда Тукайның мәҗмугай әсәре дип аталган китап дөнья күрде. Аны шагыйрьнең әдәби музей мөдире Гүзәл Төхвәтова әзерләгән. Әлеге басмада Тукайның иллюстрацияләре, фотолары, шигырьләре урын алган. Яңа басманы Айзат Шаймарданов да күреп кайтты. Мәҗмуга урта кулда 560 сәхифәлек бер җилд тәшкил иткән. 1915 елда шагыйрь үзе исән вакытта бер мәҗмуганың Мендәрәҗдәна гайд байтак рәсемнәрен мәҗмугай әсар өчен махсус ясаткан иде. Ул рәсемнәрнең мәҗмугада һәммәсе басылды. Бу 20нче йөз башында мәҗмугай әсәр турында язылган бәяләмәләрне уку. Габдулла Тукайның әлеге җыентыгы милли зиялылар арасында югары бәяләнеп кенә калмый, ничкәлекләре үзгәртелгән үтерләренә кадәр бәян ителә. Bir гасыр элек 1914 елда басылган китапның төп нөсхәсе Тукай музеенда саклана. Шуннан соң ул 2 тапкыр басыла. Әмма ләкин Кирилл әлифбасы белән татарча ул узган елның ахырында дөнья күрә. Җыентыкны басмага Тукай музее мөдире Галимә Гүзәл Төхвәтова әзерләгән. Тукай әлеге китапны үзе эшли башлый, үзе шигырьләрен сайлый, рәсемнәрен, иллюстрацияләрен барлый. Әмма кызганычка каршы әлеге китап Тукайның вафатыннан соң 1914 елда Гарәп графикасында нәшр ителә. Аннан соң 18 елда нәшр ителүе була, 33 елда Токиода нәшр ителә, ә кириллицада ул беренче тапкыр менә шундый рәвештә бары тик узган елның ахырында гына безнең китап укучыларыбызга Тукай иҗатын яратучыларга җиткерелде. Тукайның аңа кадәр басылган китаплары була, ләкин монысы иң күләмлесе һәм шагыйрь әйткәнчә халыкка калдырырга теләгән әсәрләрдән тора. Тукайның иҗатының күп өлеше әлеге җыентыкка кергән соң. Бер 60-70% бардыр дип уйлыйм. Чөнки менә әсәрләре 4 томда чыкты. Тукайның бүтән әсәрләре мин бер санаган идем, кайдыр 700-800-гә җыела, төрле yazılar da, falan da. Şunluktan bu kubisini күрсәтәйин. Тукай фәне галиме Зөфәр Рәмиев сүзләренчә, яңа җыентыкта шагыйрь үзенең шигырьләренә үзгәрешләр кертә. Безгә килеп җиткән әсәрләр монда башка чаракта яңгырый. Тукай әйтә бит инде, бираковать иткән дигән сүзләр бар. Шунлыктан аннары кайбер шигырьләрне кыскартып та керткәннәр. Күрәсең монда ул вакытта бит китап нәшриятында редакторлар юк. Кем редактор? Монда уйларга мөмкин Мәгариф нәшриятындагылар бер кадәр бу эшкә катнашканнар да дип уйлыйм, китапны бетерүгә, тәмамлауга. Текстларның кыскартылган. Эштәлеген үзгәрткәнме? Эштәлеген үзгәртмәгән, ул эштәлеген үзгәртмәгән, эштәлек үзгәрә инде. Юк, үзенең цензурасын керткәнме? Цензура дип үзенең. Юк, әлләни күренми. Җыентыкта тәкъдим ителгән иллюстрацияләр, рәсемнәр аерым игътибарга лаек. Аларны Тукай исән вакытта үзе теләгәнчә ясаттырган дигән фараз бар. Менә монысы Кушлавыч авылында Тукай туып үскән йорт. Авыл күренеше фотолары. Пешән базары яхут яңа Кисекбаш поэмасына 1 гасыр элек ясалган иллюстрация.
Шүрәленең дә беренче күренешләре. Суанасын Тукай менә шулай күзаллаган була. Китапта шагыйрьнең үз кулы белән язган кул язмалары да сакланган. Менә бу басма Габдулла Тукай иҗатының байлыгын гына күрсәтеп калмый, ул бит 500 биткә якын. Ул менә 20-нче йөз башында күтәрелеш кичергән татар мәдәниятенең аерым бер яшь авторның 500 битлек басмасын нәшер итәр дәрәҗәдә биеклеккә үсеп җиткәнлеге турында сөйли. Шул ук вакытта ул татар китап белеменең, китап басу сәнгатенең зур үсеш кичерүе хакында да сөйләп тора. 30-нчы елларның башында Токиода матбага Исламияда Тукайның менә шушы үзе вакытында теге үлемнән соң чыккан китапны Вәлиди, анда Җамал Вәлиди бит инде штыра, һәм анда берничә теге томда бастырып чыгаралар. Мин ул китапны менә электә таныш булгач инде аның белән туры килгән сайын җентекләп игътибар белән карыйм. Теге элек бит әле, анда үзенең менә шундый урнаштырылган материаллар, хәзер анда һәммәсенең теге нидә кызыклы тарих үзе. 20-нче йөз башында ул китап популярлык казанган. Аны фәкыйре дә, бае да сатып алган. Шул чорда 5 төрле бәя белән чыккан, ягъни кәгазьнең сыйфатына карап 5 төрле бәя белән сатылган. Иң арзанлысы 1 сум 7 тиен булса, иң кыйммәтлесе бәхет белән тышланып 10 сумга кадәр менә шундый рәвештә тәкъдим ителгән. Ягъни һәр өйгә, һәр укучыга барып җитәргә тиеш булган, шундый мөмкинлек бирелгән. Китап 2000 данәдә басылган, ул 510 биттән тора. Ойза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Татарның сәләтле улы күркәм музыкант Мәскәү шәһәренең Петр Чайковский исемендәге Дәүләт консерваториясендә безнең милләттәшебез виртуоз музыкант Рөстәм Кудаяров тамашачыларны Шопен әсәрләрен яңгыратып сөендерде. Халыкара конкурслар лауреаты турында киләсе видеоязмада сөйләрбез. Мәскәүдәге бу бина классик музыка яратучыларга яхшы таныш. Петр Ильич Чайковский исемендәге Мәскәү дәүләт консерваториясе күп кенә талантлы Россия музыкантлары өчен көч туплау урыны. Бу кичтә бөек композиторларның иң романтик әсәрләре яңгырый. Фортепиано артында музыкант татар егете Рөстәм Кудаяров. Мәскәү консерваториясе доценты чыгышы белән Казан егете үз концерты өчен 3 авторның әсәрләрен сайлавын белдерде. Алар Шопен, Шуман һәм Лист. Концертта без тагын бер татар музыкантын очраттык. Ул Илдар Сәүбанов. Рөстәм Кудаяров белән алар Себердә концертта моннан 17 ел элек танышалар. Хәзер без консерваториядә укыйбыз. Һәм ул бик зур артист. Мин дип уйлыйм. Рөстәм Кудаяров концертлары белән Татарстанда да еш кунак. Хатыны Зөлфия Рәупова шулай ук композитор. Икебез бер юнәлештә булу иҗатка тагын да рухландыра гына ди ул. Хәзер менә шундый пандемия вакытында менә кешеләр музыкадан аермастан иде. Чөнки музыка күңелләрне, җаннарны дәвалый. Пандемия вакытында заллар бушаган иде. Хәзер Мәскәүдә вазгыять уңай якка үзгәрештә ди Рөстәм Кудаяров. Сейчас я вижу и много молодых людей, и не только музыкантов, как обычно, знаете, ходят музыканты, да, что вот послушать кого-то другого, поучиться. Нет, я считаю, что сейчас ходят и люди, которые не занимаются музыкой профессионально, но которые сказать, хотят развиваться интеллектуально, духовно, хотят знать больше, слышать больше. Май айында Казан тамашачылары алдында чыгыш ясарга исәпли. Барыбыз да сәламәт булып, шатланып очрашырга язсын. Барыбызга да бу авыр пандемия вакытында сәламәтлек һәм уңышлар телим. Гөлия Садыкова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә.
Татарстан Республикасының атказанган артисты Рәмзия Закирҗановага 60. Әрбір актрисаның инде шундый фикре бардыр, әзрәк уйналды, ләкин бүгенге көндә менә булганнары белән мин канәгать. Киләчәктә тагынбыз. Туган тел дип уйлап уянам, туган тел дип йокыга китәм. Ижаудан Ләйсирә Юсупова белән таныштырырбыз. Хәрәкәтле уеннар, җырлы, биюле уеннар аша без балаларга инде туган телебезгә мәхәббәт уятабыз. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Болгар дәүләте акрынлап үзенең йогынтысын Идел буена тарата. Урта Россия территориясендә Болгар дәүләтенең икътисади, сәяси йогынтысы зур була. Хәтта төньякка кадәр барып җитә. Татарстанның атказанган артисты Рәмзия Закирҗанова 60 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтә. Шул уңайдан Кариф исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачылар театры Матур Сити дип исемләнгән премьера тәкъдим итте. Пьеса авторы Айгөл Әхмәтгалиева, куючы режиссер Ринат Аюпов. Шушы музыкаль комедиядә тышкы һәм эчке матурлык фәлсәфәсе, мәхәббәт тә урын алган. Сүз Эльвира Хөснетдиновага. Татарстанның атказанган артисты Рәмзия Закирҗанованың иҗат букчасы тулы башкан. Моңа Кариев театры фойесындагы фотосурәтләр аша да инанырга мөмкин. 30дан артык татарча телевизион нәфис фильмнарда төрле образларны тудырган ул. Ә менә иҗат юлын Камал театрында башлый. Әле без театр училищесында укыганда, мин мәктәптә укыганда әле аны сәхнәдән карап, сыкланып йөри идем. Аның искиткеч спектакльләре менә Асыл яр, аеруча миңа бик якын иде. Чөнки алар Фәрит белән уйнадылар анда бергә. Аннан соң Диләфрүз, Булан патшалар. Бик сыклана идем мин аңа. Һәрбер актрисаның инде ул һәр вакытта да шундый фикре бардыр, әзрәк уйналды, җитмәде дигән, ләкин бүгенге көндә менә булганнары белән мин канәгать. Киләчәктә тагынбыз. Рәмзия Закирҗанова Габдулла Кариф исемендәге яшь тамашачы театрында 2007 елдан бирле эшли. Биредә бу көннәрдә артистның юбилеена багышлап махсус премьера тәкъдим иттеләр. Мин Айгөл Әхмәтгалиевадан сорадым махсус Рәмзия Закирҗанованың эчке халәтен, аның темпераментына туры килерлек бер җиңел генә комедия сораган идем. Ләкин җиңел генә комедия булмады ул. Ул мәгънәви фәлсәфи комедияга әйләнде дә куйды. Чөнки автор шундый. Айгөл Әхмәтгалиева гади генә әйбер язмады. Һәм Рәмзия Закирҗанова актриса буларак шулай гади генә актриса түгел. Аның темпераменты шундый ташып тора. Чөнки ул Камал театры мәктәбе. Миңа бу героиня бик ташый, ләкин бу мин түгел инде әлбәттә, бу образ. Кайбер аның менә калган гамәлләре белән мин ризалашам, кайберләре белән бөтенләй дә ризасызлык белдерәм инде. Режиссер белән тарткалаша бер уртак фикергә килдек буга инде. Менә килсенәләр, күрсенәләр. Сезгә дигән кешене куып чыгарганыгыз өчен безнең бәхет насыйп Төп герой Гөлнара гомере буе бер кешене яратам дип йөри. Тик чын мәхәббәте янында гына булган икән. Вакыйгалар барбершопта бара. Бирегә акчага кырылган дөньяга күңел сафлыгын югалткан кешеләр арасына авылдан Гөлнара килеп керә. Самимилеге, рухи чисталыгы белән үз янындагыларны да үзгәртергә сәләтле ул. Бу җиңел генә карала, була җиңел генә язылган, җиңел уен инде әйтергә кирәкме? Җырлары бар, биюләре бар аның. Әмма ләкин инде бу ниндидер бер буш кына әйбер түгел, аның барыбер әйтер сүзе бар. Менә әйтеп торам бит. Дөньяда хисләрне, мәхәббәтне әйтик менә сатып алып булмый, ул акчага сатылмый. Бу дөньяда бөтен матурлыкны да акчага сатып алып була. Карт булсаң яшәреп тә була шикелләйме? Җитешмәгән җирләрне акча бәрабәренә җитештереп бетереп була. Әмма ләкин менә мәхәббәтне акчага сатып алып булмый инде. Яңа менә премьерада шулай ук Рәмзия ханым уйный торган образда, Гөлнара образында ул Әминаның яшьлек мәхәббәте. Хайрулла Хаевич, Хайрушны уйныйм. Аның белән бергә партнер буларак уйнарга бик җиңел. Чөнки ул бик тыныч, ничек дип әйтик инде. Бирелгән кайвакыт менә ситуациялардан, көтелмәгән ситуацияларда да бер-беребезне аңлыйбыз. Киноларда да бергә төшкәргә туры килде. Әйтик инде спектакль, театрларда да бергә бит инде. Һәм кеше буларак та бик хөрмәт итәм.
бик яратабыз театрда без. Спектакльне бер ай дигәндә куялар, чөнки көчле команда тупланган. Вакыйгалар үзәгендә бер хатын-кыз һәм 5 ир. Барысы да көлке шаярулар аша бара. Автор Айгөл Әхмәтгалиева хатын-кызның психологиясын, эшке халәтен аңлап, туеп иҗат иткән. Киләсе спектакльне нәфис затларга багышлап 7 һәм 8 мартта күрсәтәчәкләр. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Татар теле дип уйлап уянам, татар теле дип йокыга китәм ди ул. Ижаудан Лейсирә Наил кызы Юсупованың бөтен хезмәт юлы Тукай теле белән бәйле. Энҗе балалар бакчасында татар теле белгече ул. Гаиләсендә дә язылмаган кагыйдә татар телендә генә сөйләшү. Лейсирә Юсупова белән киләсе видеоязмада таныштырырбыз. Исәнмесез, балалар? Исәнмесез. Башында калфак, аягында шигөле читек. Йөзендә һәр вакыт ихлас елмаю. Энҗе балалар бакчасында милли бәйрәмнәрне Лейсирә Юсуповадан башка күз алдына да китереп булмый. Бакча ачылып эшли башлаганнан алып, 10 елдан артык шушында татар теле белгече. Сабыйларга ана телен өйрәтә. Татар телендә телләре ачылган балалар туган телләрен онытмасын диеп, без инде кичкенәләр төркеменнән үк татар телен өйрәтәбез балаларга. Рус телендә ачылган балалар, алар инде туган телне белсеннәр дип, без аларга кичкенәдән үк татар телен өйрәтәбез. Чит төбәктә бигрәктә ул инде авыррак. Үзеңнең туган телеңне һәм башка балаларга да үз туган телләрен өйрәтү инде бик зур шатлык һәм сөенечле хәл инде ул. Бакчага йөри башлаганда татарча бер генә сүз белмәгән баланың туган телендә сөйләшә башлавын күрү куаныч түгелмени ди Лейсирә Юсупова. Үзе мәктәп елларыннан тәрбияче булу турында хыялланган, тик аны тормышка ашыру юллары гына узын булган. Чаллыда педагогия институтыннан соң Ижауда урнашып, 10 елдан артык телевидениедә хәерле кич тапшыру редакциясендә эшли. Татар бистәсендә милли этнокомпонентлы балалар бакчасы ачылгач, шунда татар теле белгече булып килә. Быел инде минем балалар бакчасыннан чыгып киткән беренче укучыларым дип әйтә алам. Ул балалар быел 11нче сыйныфны тамамлап, институтларга, университетларга укырга керделәр. Мин алар белән очрашам һәм алар мине күргәчтен дә алар минем белән татарча сөйләшәләр. Шунсы сөенечле, укытучы өчен аннан да зур бәхет юк. Бакчада өйрәнгән мәкаль әйтемнәр, җырлар, уеннарны хәтерләйләр ди ул. Гаҗәп түгел, Лейсирә балалар күңеленә ачкыч таба белә. Моңа халык педагогикасына, халык авыз иҗатына таяну да ярдәм итәдер. Балалар бакчасында туган телне фольклорга нигезләнеп өйрәтәбез. Чөнки фольклор ул күңелгә якын. Ул гаиләдә дә булырга мөмкин. Чөнки менә шушы бармак уеннары, гаилә белән танышу. Менә иң беренче дәресләр безнең шулай. Чөнки балага гаилә иң якыны. Әти, әни дип килгән бала бит инде ул, әнисеннән, әтисеннән аерылып килгән бала, аларга әти, әни дигән сүз бигрәк тә күңелләренә якын. Без иң беренче менә балаларга бармак уеннарыннан татар телен өйрәтә башлыйбыз. Һәм фольклорга нигезләнеп, уеннар аша, хәрәкәтле уеннар, җырлы, биюле уеннар аша biz балаларга инде туган телебезгә мәхәббәт уятабыз. Бәйрәмнәр ашада, сөмбелә, карга боткасы, урчы көмәсе, сабан туе. Болар бакчада гадәткә кергән. Балаларын гына түгел, әти-әниләр дә көтеп ала торган бәйрәмнәр. Күмәк җырлар өйрәнәләр, шигырьләр ятыйлар, әкиятләр сәхнәләштерәләр. Һәм барысы да туган телдә. Телебез турында уйлап уянам, уйлап ятам диюе дә буш сүз түгел. Хәтта ял көннәренең берсендә шуңа багышлый. Лейсирә Юсупованы узган көз Асыллар үрнәк ансамбле балаларына татар теле өйрәтергә чакыралар. Барым микән укытырга дигән икеле-микеле уйларны минем улым ачыклап куйды. Әнки бар, нигә бармыйсың? Синең көчеңнән килә, синең белемең бар, җитәрлек, башка балаларны өйрәткәндә нигә буларны да өйрәтмисең диде. Менә бу песнәк. Рәхмәт. Теләп йөриләр, яратып өйрәнәләр. Бакчада эшләү дәверендә зур тәҗрибә тупласа да, Лейсирә һәр дәрескә әзерләнеп килә. Бала һәр очрашудан 2-3 булса да хәтеренә салып, утып китсен дип тырыша. Шулай тамчылардан күл җыела. Шулай әкренләп сөйләшә башлыйлар ди. Улының да җаваплы карап, риза бул әнкәй диюе гаҗәп түгел. Лейсирәнең уллары туган телләрен бер дигән белә.
Кичесе Айдар берничә ел дәвамында күңелле кыңгырау балалар тапшыруын алып барды. Татарча укырга, язарга шунда өйрәнде ди Ләйсирә. Телефон ашада татарча язышалар икән. Балаларым үз телебезне белмәсә, мин татар теле мөгаллиме булуымның дәрәҗәсе каламы ди Ләйсирә үзе. Һәм тагын тормыш иптәше Әнәс белән улларына гаилә кыйммәтләрен сеңдереп үстергәннәр. Мин үзем әнием ягыннан да, әтием ягыннан да җиде буынны беләм. Һәм шуны үз балаларыма тапшыру инде бу һәр әнинең максаты, бурычы. Шул уңайдан да аннарысын бабабыз бит инде безнең бөек ватан сугышында катнашкан, аннан җиңеп кайткан. Без Айдар белән җиңүнең 75 еллыгына бабабыз турында китап чыгардык. Чөнки безнең бабабыз Сейҗан бабай җиңү сугыштан соң авылларны торгызуда бик зур хезмәт куйган кеше. Әйтеп торам, аның ул төзегән йортлар һаман да исән. Ул йортларда һаман да яшиләр. Ләйсирә Ак Калфа хатын-кызлар оешмасының актив әгъзасы да. Бу да үсеп килүче буынга гырыф-гадәтләребез, йолаларыбызны өйрәтүнең бер юлы. Ләйсирә өчен мөгаллим буларак иң зур бүләк әти-әниләре рәхмәте. Чөнки балаларына алар өйрәтә алмаганны өйрәтә, алар бирә алмаганны бирә. Хөкүмәт тарафыннан да син бәйләнә икән синең хезмәтең. Бу икеләтә сөенеч. 21 елда миңа инде шундый бүләкләр тапшырдылар. Берсе аның мактаулы остаз бүләге, медале, мактау билгесе, ул инде Казаннан тапшырылды. Безнең чит төбәкләрдә яшәүче татарларга, бигрәк тә инде мөгаллимнәргә, тәрбиячеләргә Татарстаннан зур игътибар күрсәтелә. Алар безне бер вакытта да читтә калдырмайлар. Без Казан, Татарстан белән бергә эшлибез. Алар безгә дәреслекләр белән булса да, нинди генә ярдәм сорасак та, алар безгә һәрвакыт ярдәм итә. Икенче бер бүләк Россия Федерациясе мәгарифенең мактаулы хезмәткәре исеменә лаек булу. Булар инде алга таба эшләргә үзе бер этәргеч ди Ләйсирә Юсупова. Ижаудан Нәзир Нигъманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. Тарихи ватан сәхифәсендә без бүген 922 елның май айыннан соң рәсми рәвештә ислам динен кабул итүеннән соң Болгар дәүләте халкының тарихы турында сөйләрбез. Дәүләт дине итеп исламны игълан итү Болгар халкы тормышында яңа сәхифә ача. Күп санлы төрки нәсел берлекләрен, кабиләләрне үз астына берләштереп, ислам цивилизациясенең төньяк форпостына әверелә. Ислам динен дәүләт дине итеп игълан итү, дәүләт бәйсезлеген игълан итү белән бер. Болгар дәүләте акрынлап үзенең йогынтысын Идел буена тарата. Урта Россия территориясендә Болгар дәүләтенең икътисади, сәяси йогынтысы зур була. Хәтта төньякка кадәр барып җитә. 11-12 гасырларда болгарлар еш кына күченеп йөргән кыпчаклар һәм ямәкләр белән бәрелешкәннәр. Идел буе Болгар дәүләте шулай ук Киев Русе, соңрак башка борынгы рус кенәзлекләре белән тыгыз хәрби-сәяси багланышта булган. Урта Идел буе җирләре өчен көрәш алып барганнар. Болгар дәүләте Сура, Зөя елгалары аралыгын күзәтчелектә тоткан. Үз мәнфәгатьләрен яклау максатында рус шәһәрләренә яу белән барган. Рус гаскәрләре дә Идел буе Болгар дәүләтенә берничә тапкыр бәреп керәләр. Берләшкән рус кенәзләренең 1183 елда биләргә яу белән килүе аеруча зур кылач җәя. Болгар дәүләте мустақил мәшһүр дәүләт буларак шактый гасырлар яшәп килгән, ләкин аның тарихы аянычлы тәмамлана. 13-нче йөзнең икенче чирегендә Идел буе Болгар дәүләтенә монгол ханнары белән берничә тапкыр сугышырга туры килә. 1223 елда болгарлар үз биләмәләренә бәреп кергән монгол баһадуры Сөбедәй гаскәрләрен җиңәләр. 1220-1232 елларда да монголларның илнең төп үзәкләренә керүдән туктатып калалар. 1236-1237 елларда Идел буе Болгар дәүләте монголларның Бату хан җитәкчелегендәге берләштерелгән гаскәре тарафыннан басып алына. Ләкин ул Болгар дәүләте тамам бетерелде дигәнне аңлатмый. Чөнки Алтын Урда дәүләте үз чорының иң зур, чәчәк аткан цивилизацияләренең берсе була. Шуңа да Болгар дәүләтенә яңа мәдәният үтеп керә һәм икенче төрле үсеш, мөмкинлекләр бирелә дигән сүз дә әле бу. Бөтен дөньяда да тарих шулай барган
һәм безнең бабаларыбызның да тарихы 13-нче гасырның 30-нчы елларыннан Алтын Урда дәүләте белән бәйле. Бүгенгә менә шулар. Татар халкы бөек һәм булдыклы халык. Шуны белеп, истә тотып яшик. Сау булыгыз.